Һәр кайһыбыҙҙың илгә булған һөйөүе туған тупраҡҡа, уның ер һыуына, ауылына, кешеләренә хөрмәтенән башлана. Ошо һөйөү Башҡортостаныбыҙҙың төрлө тармаҡтарына сағыу талант иәләрен биргән Шишмә районы Түбәнге Хәжәт ауылы халҡы йөрәгендә лә йәшәй. Туып үҫкән төйәге мөхитенә битараф булмағандар ауылын төҙөкләндереү маҡсатында өмәләр үткәрә. Тәбиғи ҡомартҡыларҙың тирә-яғын кәртәләүҙе ойоштора. Был тәңгәлдә эшләгән Атайсал проекты буйынса төбәккә яңы һулыш бирелә. Бөгөн тормош проекты Шишмә районында Айыҡ ауыл 2022 республика конкурс еңеүсеһе Түбәнге Хәжәт ауылында. Иң матур урынында. %86 проект эшләнде, 186 кеше ярдәм итте безнең районга. Мына леша итебез бит инде. Тоҡто бүлеп, балыҡ тота торған сеткаһына ентекләп сығарып, ебен шуны берҙән бәйләп кенә эшләп ҡуйыла. Түбәнге Хәжәт боронғо башҡорт ауылы. Йәмле Дим йылғаһы буйында урынлашҡан. 3 урамлы ауылда 250-нән ашыу халыҡ йәшәй. Безнең төп хәжәтебеҙ Димдең ҡырында урынлашҡан булған. Яҙғы ташҡындар ваҡытында зыян күргәндәр күп итеп. Ошо зыяндан ҡасып инде алар бер ҙур күл тапҡандар. Шул күлдең ҡырына ултырғандар. Шунан һуң Дим йыраҡ, башҡа ерҙән һыу алыр урын юҡ. Тәрән күл булған, балыҡлы булған, ҡош-ҡортло булған. Шатланып, был беҙгә бик кәрәкле булды бит әбүкәк. Хәжәте шул тиклем әйбәт дигәннәр. Шунан телдән телгә күсеп инде шул версия буйынса Хәжәт күле дип атап киткәндәр. Уның ҡырына ултырған ауылды Хәжәт дигәндәр. Шишмә ауыл сайтына бүгенге көндә 6 ауыл керә. Шушы 6 ауыл арасында Түбән Хәжәттә Ишәйгән халыҡ, ер кәрәк булған. Шунан һуң бер нисә безнең ҡартатайҙарыбыҙ Димдең Хәжәттең түбәнге яғына, бер нисәһе үрге яғына барып урынлашып, Түбәнге Хәжәт һәм Урта Хәжәт барлыҡҡа килгән. Безнең үрге Хәжәт барлыҡҡа килгән. Бына төп Хәжәтебеҙ Урта Хәжәт булып ҡалған. Нисә йыл тип әйткәндә, 60-нчы йылдарҙан 70-нче йылдарҙа бигерәк тә күп археолог ҡаҙыуҙар үткәрелде. Мына шунан әлег иҫәпләһәм, безнең ауылға 615 йыл. Шишмә районында борондан баҫыу ҡәҙерен белгән, уның бәрәкәтен аңлаған ысын ер эшсәндәре йәшәй. Халыҡ бөгөн дә малсылыҡ, игенселек менән шөғөлләнә. Күпләп шәкәр сөгөлдөрө үҫтерә. Шәкәр заводы асылғас, шул шәкәр заводы күп иттереп сөгөлдөр сәсә башлана һәм шуның белән шөғөлләнә башлана. Ҡатын-ҡыҙ балалар йәй буйына сөгөлдөр утаналар. Ир-ат бит инде күбеһе механизатор, малсылыҡ менән, көтөү менән шөғөлләнделәр. Мына бик күп сөгөндөрсөләр булдылар. Мына иң оҙаҡҡы 23 йыл эшләгән сөгөндөрсө Асапов Фәүзи Фатихұлы булды. Перестройка, үҙгәреш осоро башланғас бит инде. Хәҙер колхоздар бөттө. Холдинг алды бит инде Агроинвест Мәскәүҙеке. Хәҙер баҫыуҙарҙы ул эшкәртә инде. Техниканы шул тиклем көслө, шул ваҡытта тиҙ генә эшкәртеү, тиҙ генә уны сәсеүе, эшкәртеү, йыйып алыуы ҡарап торһаң күҙҙәргә йәш тула. Элек бит инде бөтөн ерҙә механизаторҙарың эшләгән беҙ күреп бөттөк бит инде. Нисек икән белһәң, шул тиклем ауыр хеҙмәт булған мына ауыл халҡының. Түбәнге Хәжәт Таһир зөһрәләре менән матур. Айгөл менән Айрат Яруллиндар ғаиләһе йәш булыуына ҡарамаҫтан тырышып донъя көтә, мал аҫрай, бал ҡорттары тота. Ситкә бәхет эҙләп сығып китмәй, ауылда төпләнә. Ауылда тыуҙым бит инде, ауылда үстем, шуңа инде. Ауылда, шулай уҡ хатын да бит инде ауылда тораһым килә тип әйтә. Шунан инде менә шушы йортто алдыҡ. Һөнәрем буйынса мин журналист. Башҡорт дәүләт университетын тамамлаған ҡыҙыл дипломға. Шунда уҡ 3-нче курста гид-проводникка уҡып сыҡтым, туризм менән шөғөлләндем, спорт сфераһында бик актив
катнаштым. Күйеугә сыктым, күйеугә сыгыр алдан дингә бастым дин юлына. Дин юлына баткас, иреме осрашып, бер гаилә кырдык. Үзем бит инде мин имам булып эшләп йөрим. Шуннан спорт белән шөгыльләнәм бит инде, шулай гына балкытлар тотам, алхамдулилlah. Балаларга лайыклы тәрбия бирү бер касан да еңел булмаган. Сөнки заман үзгәрә, талаптар һәм шарттар да башкарачак. Әмма уларды һәр вакыт ысын кеше булырга, тирә-юньдәгеләргә әдәпле һәм ихтирамлы мөнәсәбәттә калырга сакыра яшь ата-әсә. Һәйбәт тәрбия үҙеңдән башлана дигән фикердә улар. Һәрбер эштең бәрәкәте бисмиллаһтан башлана. Үз киемеңдә һалһаң да бисмиллаһты онытма. Һәр кешенең теге максат булырга тиеш бит инде. Теге максат булган кеше ул һәр вакыт теге эскедән дә, тәмәкедән дә тыеласак ул. Әйтик, аңа ул менә шушы максаты булган кеше аңа вакыт булмайсак бүтән шушындай теге юк сакны әйберләргә бит инде. Беренче бәпес көткәндә кызыма үз кулымнан конверттар, на выписку, одеяло, бортиктар үзем эшләп куям тинемдә. Хонан тегенсегә укып сактым һәм тегенсә укыганнан уже үзем күлдәкләре тегә башладым. Икенче бәпес көткәндә торт кондитера укып сактым, торттар һәм калган тәмлекәстәр белән хайда яшәм гаиләмдә. Өченче бәпес көткәндә моны зефирга өйрәндем. Зефирдан тәмле букеттар я башладым. Монда төрле сәскәләр, пиондар бар, хризантема, гортензия, сирень, роза һәм калган сәскәләр дә яһап була. Шулай ук сәксәктәр бешерәм. Ярдәм итешеп торабыз һәр вакыт Кодагый белән. Балаларны менә тәрбияләргә. Өч буын бергә әүдем яшәйбез, тату. Ярдәм кирәк булганда ике яктан да өлесәре сакырып торам, улар балаларны карап тора, ул вакытта мин башта күтәрмәенсә эшләйм шул зифрларда. Һаран кискә табан балалары үзем янга алам дигәндәй кысаклап. Йөгереп киләбез инде. Җәен велосипедта йөрим 3 километр безнең ара ике авыл арасы. Орта хаҗәт белән түбән хаҗәт арасы. Кышын велосипедайны, җәен велосипедта, кышын саңгыла. Без балаларыбызны беренчедән инде әлбәттә ул диндә тәрбияләргә тиешбез. Икенчедән инде спортка мәсәлән шулай ук кызыктырырга тиешбез. Шулай ук әлбәттә инде ниндидер һөнәр, ниндидер бер эш өйрәтергә тиешбез инде шул. Яшьтәр йортында балалар бәләкәйдән амин тута белергә, ата-әсәләренә рәхмәт әйтергә, Худайдан һаулык һорай белергә өйрәнә. Иманлы булуның нигезе тәртип. Балаларга биргән һабактар да шытымдарын бирмәй калмас. Ауылдар халкыбызның, ер-һыуыбызның тарихын һаклай. Ата-бабалар аманат итеп калдырган еребез булганда, һәм йөрәгебездә шул ердән хуҗа итеп тою һөнмәһә, һәрбер авылыбыз үткәнебез белән бәйләп торачак. 126 проект эшләнде, 126 кеше ярдәм итте безнең районга. Ул инде үзләренең авылыннан сыгылсалар, поселоктан сыгылсалар, кемнәрнең кулыннан килә, кемдер благоустройствога ярдәм итте, кемдер оборудование алып бирде, кемдер специальный военный операциядә булган егетләргә ярдәм итте. Район буенча бик зур эшләр эшләнде. Шулар арасында инде Атайсалга интернет селтәреннән кирип карап булмаган кешеләр, кемнәр Атайсалга язылмаган, анда ярдәм итүчеләр дә күп булды, бөтәһе теләмәй, кемдер анонимно ярдәм итә. Монда Хаҗат авылында инде алар бөтә авылдан акча йыеп, зират үзләренең зиратларын тазартып, чистартып, материаллар алып, полностью картәләп алдылар. Безнең территорияда агроинвестиция, шул агроинвестиция хозяйствосында күбрәк халкы шунда эшләй инде. Түбән Хаҗат авылында фермер бар, бер фермер, ул Ахметов Фәнүс, ул атлар белән бүгенге көндә заниматься итә. И индивидуальный предприниматель Рафис Амидов, ул шул металлический изделия белән заниматься итә инде. Мин авылга капкалар, куймалар эшләйм, Әүлиягә ясаным тоже капкалар. Зиратка менә тоже капкалар эшләнем. Улларга помогайтам, картлар монда бабайларга шул дарулар китерәм ниләргә. Монда магазин юк, шул продуктлар
итерәм инде. Ахметов фән өзіне ирек olan алар инем. Бик тырыш, үз көсі менән, бүтән әмән үз көсі менән. Шунан соң кәрәк булганда инде авыл халкына да ярдәм итә, бик ярдәмсез малай. Шунан соң менә Аминов мине гәрәйде аларга була. Ул тоже үзе пиларам асып, агас эшкәртеп, бушлай кайбер кемдер мохтаҗ аларга бушлай такта биреп, агастар биреп, юка агасыннан мунса буралары бурап хата, онда ул яллап эшләтә инде безнең авыл халкын кемдер менә ситкә йөреп эшләмәй. Но основном безнең авылда Себергә бик ярак җиргә китеп эшләгән халык юк. Без үзебезнең шишмәгә йөрибез. Авылдагы мәшәкатьле тормыштың үз яме, бәрәкәте бар. Мәсәлән, себеш бәпкә алып, дин буйдарында уларны көтү күңелде юал иттерә. Яйды иһә бесәндән, яшелсә баксаһынан башка күз алдына килтерә алмай түбәнгә хәҗәттәр. Әлбиттә, эштең ялга әйләнүе өчен бәләкәй генә бер шарт бар. Ул да булһа, барлык мәшәкатьләрне күмәкләп аткару. Бөтен кәсебебез малчылык, бакчачылык һәм кушчылык. Менә мин үзем өстенлек бирәм каз белән үрдәккә. Менә булары үрдәк, булары каз. Аерып та булмай, барда зур, барда эре, Аллага шөкер. Хәзер бит инде күп еллар шуның белән шөгыльләнәбез. Авылда яшәгәчтен ул безнең кәсебебез дә шул, безгә азыгыбыз да шул. Кулдан килгәнчә балаларга да ярдәм итәсе килә, күбрәк алып үстерәсе килә, шул 70ләп баштан да кем үстергән юк. Менә быел да шулай суйдык, өмәләр ясадык. Каз өмәсенә Аллага шөкер. Агыйнәйләрне шакырдым, зур бәйрәмгә әйләнде. Балаларыбыз ярдәм итә, туганнарыбыз. Назар Нәҗмидең «Кайда барма, ердә матурлыктар, без шул ердә туып үткәннәр» дип әйткән алтын һүзләре Башкортстан авылдары хакында уйлаганда иҗат ителгәндер. Авылдарга барһаң, тик шул матурлыкты күрге килә. Халык үз кулдан килгән, дәрт иткән эш шөгылен егәрле ихлас алып баргас, йорт кураларның ныклыгы, төзеклеге, матурлыгы күзгә салына. Бердән булып бергә аңлашып яшәгәч, авылда яшәү авыр түгелдер дип уйлыйм мин. Менә безнең сыерларыбыз бар, атларыбыз бар, бозауларыбыз, сарыклар бар, тавыклар бар. Менә шулардан без сөтләр, коймаклар, творклар, итләр сатабыз. Авылда да сатабыз, городта да сатабыз. Клиентлар күп, Аллага шөкер, бик шатланып алалар, шатланып, шул хәтем тәмне дип. Гел атна сайын, көн сайын менә рәхмәт укыйлар. Үзем менә атлар белән хәзәнимәстә башладым. Мотор белән көтүлекләрдә күп монда урыннар менә. Әре данны берем үдемә җир оформлять иттем, җирләр алдым тоже, нитеп. Шул җирләрдә менә быел алар электропостук менә без ограждай итеп шулай мотор иттереп без куйырга ине. Ага теплицаларга рассадалар утыртабыз. Иң беренче менә кыярлар ала башлайбыз. Азакы сезонга хәтлем, ноябрьгә хәтлем кыярлар алабыз. Итеп карайбыз инде, бергә карайбыз балалар белән, ирем белән. Возможно, булганда шулай әдрәк уту менән дә заниматься булабыз. Мал күп тоталар. Ул харыгын, башмактары, аттары, быдаулары, моны утындарды күбәйтеп, сабып, алып кайтып диләнкенән үз рәтенә китереп, кыркып, бесәнен сабып, тюклап, моны эшләүе һәм бал корттарын тотуы, ул бик моны ошы гаиләгә куанып бетәлмәйбез. Иң матур урын монда. Моны малчылык менән заниматься итәргә, дин буйлары шунда природа, су буйлары природа заниматься иткән кешегә монда рәхәтләнеп дөнья көтеп шул хәтлем. Юллар асфальт монда бөтен нәрсә, газ кырган, бөтен нәрсә бар, бөтен условия бар монда тырышырга шул хәтлем. Туган авылында бәхетен тапкан гаиләнең килеме үзләренә лә, авылдаштарына ла итә. Төзекләндерү эшендә лә урындагы эшкуар хәстәреннән өзмәй. Возможно, булганда весь бөтен яклап, помогать итәргә тырышам бөтен. Күпме менә саралар үткәрәбез ошо авылда. Аллага шөкер. Бөтен кардан тазартыргамы, сыбыктарданмы, я көне булһа
Шунан теге шайтан таяктарын тегеп битенде дин буендан вис савып сага. Кулдан килгенче иримдәнлек булышырга тырыша. Мин бер кашанда каршы тормайм. Шулай бердәм аңлашып яшәргә тырышабыз. Кайһы гына мәргә бакһак та, дин буе башкортлары күңеле тарткан кәсеп белән шөгыльләнгән. Көтү мал баккан, корт караган, бала суккан, тун бескән, балык тоткан. Ягъни төңелмәй тормыш көткән. Бүген дә халык борынгы кәсептәрне заманлаштырып, унан табыш алып яшәй. Гөлзирә менән Фәрис Әхмәтовтар быга сагу мисал. Безнең министрыбыз Әнәс Габбас улы Хасанов, ул безнең бит инде ошо үзгәреш еллары башлангас башта ул эчке эшләр министры булып эшләне, анан курултай председателе булып эшләне. Бик күп ярдәм итте. Менә безнең авылга тиклем, авыл исендә асфальт үткәртте. Шуннан соң самый безнең авыр сактарда безнең авылга бушлай газ үткәрттерде ул. Без ике министр сыккан авыл ул. Гайсын Шәйхетдин Муса улы. Эштәре авыр булган районнарга ебәргәннәр аны. Авыргазыда Миякәгә ебәргәннәр. Авыргазыда ул икенче секретарь булып эшләгән, Миякәдә ул беренче секретарь булып эшләгән. Анан соң алганнар аны авыл хуҗалыгы министрлыгына министр итеп алганнар. Унда озак еллар эшләй инде ул. Рәхим Саттар безнең Түбәнге Хаҗат авылында 1912 елдан 15 августында туган Сөләйман Мулла гаиләһендә. Уларның гаиләһендә 7 бала була. Ул 4нче класстан ук шигырь яза башлай. Хугыш елында ул бит десант булып хезмәт иткәндә кулга эләгә. Һәм концлагерда Вустрау концлагерында ятканда ул 3 куен дәфтәре була. Әмма ләкин бана безнең илебезгә тик бер генә куен дәфтәре кайтып итә. Унда 24 шигырь бар. Уны ана шул концлагерда ашнаксы булып йөргән Рәүилә Агиева дигән кызыкай алып сыга. Ул Язучылар союзына алып килә. Бына шул шигырьләре гына әле вакытта исән. Түбәнге Хаҗат авыл мәдәният йорты тәртипкә килтерелгән. Фаила Төяктең ардаклы шәхесләренә, хәрби хәрәкәтләрдә катнашучы егетләргә арналган һәм авыл тормышын, яшәешен сагылдырган зур стендтар эленгән. Мәдәни усак гөрләп тора. Төрле яшьтәге, төрле һөнәр ияләрен берләштергән Фатима фольклор ансамбле колас яеп иҗат итә. Авылда мәктәп юк, мәктәп безнең центральный усадьбада гына. Авылда бүгенге көндә клуб эшли. Шушы клубта әле художественная самодеятельность әйбәт итеп, шунысы кышкы көннәрдә үткәрдек бик матур итеп хоккей, анда башта хатыгызлар бер атнан 8 еллар иродлар уйнадылар. 2009 елны бул мәктәп ябылды. Бул башкорт мәктәбе. И шунан бери мені олда кешеләрдән минен йөрәк яна, потому что бул буш тора. Буш тора ул әкренләп җимерелә башлады. Если оны безгә биргән булсалар, без аны әкрен генә музей эшләренек, агыйнәйләрнең оешмаларын эшләренек, китапхана урнаштырырны. Түбәнге Хаҗат авылы килендәрдән уңган. Шишмә районы башкортлары курултай рәисе урынбасары. Авылдың агыйнәйләр оешмасы итәкчесе Әнисә Әлмөхәмәтова бөтә башлангычлар башында торысы, оештырусы. Хүден анык эштәр менән дәлилләүсе гүзәл зат авылда спорт саралары узгара. Төякте төзекләндерү яһәтеннән иң яхшы ихата конкурсын үткәрә. Махсус хәрби операцияларда катнашкан яугирләр өчен посылка ибәрү эшен оештыра. Безнең авылдан сыкмаһаларда шулай да хәрби операциялар егетләребезгә бөтен ил ярдәм иткәндә без дә ситтә ятып калмайбыз дип ошо эски киемнәр эшләрен йыйдык, носкиларын, футболкаларын, бирсәткәләрне 150 штук бәйләгәйнек. Аллаһка шөкер, һәр көндән безнең агыйнәләребез
уңышлы итеп һәм тән юа торган әйберләр, аптека ягынан марлилар күп итеп халдык, жгуттар, мына леш итебез бит инде, тукты бүлеп, һәрбер ентекләп сыгарып, ебен нидән балык тота торган сеткаһына шуны бердән бәйләп кенә эшләп куела. Хәрби операциялар йөргәндәргә, солдаттарыбызга хат язалар. Менә шуны барып итен йылы хаттар. Элек-электән фельдшер-акушерлык пункты авыл кешеһе өчен төп дәвалау үҙәге булып торган. Һәм хәзер дә шулай. Халык килә, йөрөй, сирләрне хөрмәтләндерәм, карай, укуллар эшләй. Патрульный һәрбер өйгә кереп, хәлләрен белеп сыгам. Шул балаларны карай, патронаж, прививкалар эшләй. Безнең докторыбыз да, фельдшерыбыз да, окулист та, хирург та, бөтен профессияны үзенә эшенә алган фельдшер. Тәүлек әйләнәһенә эшләйм, сакырталар, выходной ял көннәрендә дә барам, төннә дә киләләр, төннә дә барам. Карайм да инде хәлләрен, нык авыр булһа инде, скорый сакыртабыз, или машина булһа, җибәрәбез район больницаһына. Мин үзем бит инде астма белән сирләйм. Кошан гына чакырсам да, нинди вакытта чакырсам да, ул килеп беренче ярдәм күрсәтә. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Былтыр декабрь айында авылга ям өстәп, Аккош Хәсәния мәсет асылды. Саваплы эшкә авылдың билгеле шәхесе Башкортстандың эчке эшләр министры генерал Әнәс Хәсәновтың балалары һәм Түбәнге Хаҗат авылы халкы үз өлешен индерде. Иманыңны үзең сакла, бузык сүзләр белән ватма. Безнең авылдашларыбыз, имандашларыбыз бик актив тормыш алып барырга тырышалар. Аллаһ йортына һәр юма сайын килеп торалар. Яңа менә дәрес укыту программалар ачылды мәчетебездә. Апаларыбыз, халкыбыз инде гыйлемгә нык тырышып килеп гыйлем алырга тырышалар, әлхәмдүлиллаһ. Яңа белемнәр, яңа юллар, яңа тормышлар ачырга, рухи тормыш менән дә яшәргә тырыша безнең халкыбыз, әлхәмдүлиллаһ. Буындар бәйләнешен һаклаган инәйҙәр, авыл ҡыҙҙары, килендәр, Түбәнге Хаҗат авылы өсөн янып йәшәүҙәре, йәмәғәт сараһы уртаһында ҡайнап тороуҙары һоҡландыра. Мәшәҡәттәре, эше күп булһа ла, бер ваҡиғанан ситтә ҡалмай. Бөгөнгөһө өсөн янып, киләсәге өсөн ҡулынан килгәнен эшләй. Эшләгән кешегә, теләге булган кешегә шорттыҡ табырға була. Мал үрсетергә була, яшелсәлек белән шөғөлләнергә мөмкин. Шул ук вакытта безнең кешеләргә агроинвесттан пайдар бүленеп бирелгән. Ошонда үзләренә кәрәкле нәмәләрне үстереп һатуга сыгарырга мөмкин. Бына умартасылык менән шөғөлләнергә мөмкин. Әлеге дә баягы урман менән, агас менән шөғөлләнергә мөмкин. Эш табырга була. Тормыш васылы хезмәттә дип уйлыйм инде. Хезмәттә бердәмлектә тим. Кешенең кулында эш булһа, ул тик йөрмәй. Нәмәдер уйлай, нәмәдер барлыкка китерә, кешегә файдаһы тия. Бердәм булу ул бигрәк тә әйбәт. Бер-береңә ярдәм итеп яшәү, туганлык ептәрен һаклап калу. Безнең авылда бит инде халкы катланып, нәселләшеп беткән. Булай да без бердәмбез. Менә шул бердәм булу аркаһында без ситтән кешеләр яллаганыбыз юк. Бер нимә булһа ла эшләгәндә, үзебез эшләргә тырышабыз.